Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 15 февраль, чәршәмбе. Бу көнне тарих битләрендә нинди вакыйгалар уелып калган? Бу турыда алдагы минутларда. 15 февраль ватаннан читтә хезмәт бурычын үтәгән россиялеләрне искә алу көне билгеләп үтелә. Әлеге дата очраклыгына сайланмаган. Нәкъ менә 1989 елның 15 февралендә Әфганстаннан совет гаскәрләрен чыгару тәмамлана. Шулай ук бүген халыкара операция шәфкать туташлары көне. 2009 елда халыкара операцион шәфкать туташлары берләшмәсе тарафыннан операцион шәфкать туташының хезмәтен тану буларак әлеге һөнәри бәйрәм оештырыла. 15 февраль көнне татар халкының каһарман улы, Советлар Союзы герое, Ленин премиясе лауреаты, шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне. Муса Җәлил дигәндә татар халкын, татар халкы дигәндә Муса Җәлилне күз алдына китерәләр. Аның шәхесен һәм батырлыгын бөтен дөнья белә. Димәк, ул чын мәгънәсендә халкыбызның бөек шәхесе, горурлыгы дип яза әдәбият галиме Фуат Галимуллин. Бүген 15 февраль Муса Җәлил туган көнендә республикабызда төрле чаралар уза. Шуларның кайберләре турында студиябыз кунагы Муса Җәлилнең музей фатиры мөдире Назира Фаттахова белән сөйләшербез. Назира ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн. Каһарман шагыйребез Муса Җәлилнең туган көнендә нинди чаралар уза? Шул турыда сөйләп китегезче безгә. Менә сез Муса Җәлилнең туган көне уңаеннан чаралар Татарстанда үтә дип әйттегез. Мин әз генә өстәп Муса Җәлилнең туган көнен бөтен дөнья билгеләп үтә дип әйтер идем. Кичә генә менә Казакъстаннан инде үткәрдек, бик җылы очрашулар булды дигән отчет җибәрделәр. Ә инде шәхсән Казан шәһәренә килсәк, дөрестән дә чаралар шактый күп, алар төрле площадкада үтәләр. Ә инде төп чараларга килсәк, бу республикабызның милли музеенда үтәчәк чара. Белгәнегезчә, 1966 елдан башлап Муса Җәлилнең мабит дәфтәрләре фондта саклана, безнең фондта саклана, һәм менә аларны аның туган көнендә елга бер генә мәртәбә халыкка күрсәтәләр. Шушы чара инде ул төп нөсхә көне дип атала. Көндезге сәгать 12дә башланып китә. Тамашачыларны чакырабыз. Керү сәгать 1гә хәтле ирекле. Аңарча безнең инде традицион рәвештә Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк кую. Әлбәттә, традицион рәвештә 11:30 минутта 1 май мәйданында Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салу була. Шулай ук җәмәгатьчелекне бу чарага да чакырып калабыз. Әлбәттә, инде моның белән генә чаралар тәмамланмый, чөнки Муса Җәлил атналыгы дип әйтсәк тә бердә ялгыш булмас. Бу чынлап та атналык һәм инде көндә төрледән-төрле чаралар инде билгеләнгән. Белән дәвам итә дип әйтик. Төштән соң без кунакларны Җәлил музеена чакырабыз. Белгәнегезчә, 1968 елны Татарстан комсомолының Җәлил исемендәге премиясе булдырыла. Менә ул премия бирелә башлауга быел 55 ел. Илебез тарихында булган төрле үзгәрешләр аркасында бер араны бирми торалар. Яңадан аны 2003 елны бирә башлыйлар. Димәк, инде яңадан бирелә башлауга да 20 ел вакыт үтеп киткән дигән сүз. Көндез сәгать 2дә Җәлил музеенда төрле елларны лауреат булган алы шәхесләр белән Казан Федераль университеты студентлары өчен махсус очрашу оештырыла. Ә инде алга таба чараларга тагы тукталсак, 18 февраль көнне шулай ук үзебезнең музейда Җәлилнең кызы Чулпан ханым белән очрашу үткәрәбез. Бу да Казан Федераль университеты студентлары өчен оештырыла. 19 көнне Сәлих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында Муса Җәлил исемендәге шагыйрь һәм музыка дигән фестивальнең гала концерты була. Монда Татарстаннан һәм Мәскәүдән талантлы безнең балаларыбыз чыгыш ясаячак. Ә инде фестивальнең башында шагыйрьнең анагы Татьяна Михайловна тора.
Демәк, шул кадәр бик күп чаралар, чынлап та кызыклы чаралар һәм инде барлык тамашачыларыбыз, инде менә сез аларның һәрберсен әйтеп, бәйнә-бәйнә әйтеп киттегез, тукталдыгыз, аларның барысын да көтеп калабыз әлеге чараларга. Әлбәттә, рәхим итегез. Әйе, менә сез әйтеп киттегез, музей фатирының мөдире буларак инде, чынлап та менә университет студентлары бик еш йөри сезнең музей фатирга, әйе, Муса Җәлилнең менә нәкъ менә шулай шәхесен тагында танып белү өчен. Һәм инде тамашачыларыбызны да көтеп калабыз. Менә сез бит инде әйттегез, бүген республикабызда гына чаралар түгел, нәкъ менә бөтен дөнья буенча чаралар бара дип, әйеме? Һәм инде кунаклар да бөтен дөньядан да киләләрдер. Әлбәттә. Әлбәттә, без Казан шәһәреннән килгән туристлар менә алар төрле, ләкин төрле булуларына, аларның яшьләре белән дә, менталитетлары буенча да, аларның характерлары буенча да, ләкин аларның бөтенесендә шигърияткә булган мәхәббәт оештырып, берләштереп тора дип әйтер идем мин. Килгән кунаклар арасында менә Казанга килгән Мәскәү өлкәсеннән, Чиләбе, Свердловск өлкәсеннән килгән кунаклар, алар Җәлил музеена керүне үзләренең бер максат итеп куялар. Һәм ишектән кергәндә үк без аның шигырьләрен укыган идек дип килеп кергәне бар. Мин конкурста катнашкан идем, шул шигырьне сөйләгән идем, сезгә дә сөйләп китим әле дип тә сөйләп китәләр. Кайберләре инде без Җәлил урамында торабыз, шуңа күрә менә аның турында күбрәк белергә телибез дип киләләр. Дөрестән дә без һәркем өчен ишекләребез ачык. Бары тик дүшәмбе көнне генә музей ял итә. Башка көннәрне без тамашачыларны бик теләп каршы алабыз. Рәхим итегез, килегез, тагын да бергәләп Җәлил турында сөйләшербез, аның авыр язмышын, ләкин шул ук вакытта бөтен халкыбызның йөз аклыгы булган язмышын нечкәләп яңадан сөйләрбез. Әйе, инде алда әйткән сүзләребезгә әйләнеп кайтсак, чынлап та Җәлил ул безнең горурлыгыбыз, һәм без әлбәттә инде аны һич тә онытырга тиеш түгелбез. Моңа безнең хакыбыз юк. Җәлилне һәм инде җәлилчеләребезне. Әлбәттә, Җәлил дигәндә без аның үзен генә түгел, аның белән бергә кызганычка каршы дөньядан китеп барган көрәштәшләрен дә искә алабыз. Аның белән бергә кулга-кул тотынып көрәшкән, ләкин инде гильотинага хәтле барып җитмәгәннәрен дә искә алабыз. Җәлил, җәлилчеләр, алар һәрвакыт бергә һәм халкыбыз, телебез булган вакытта алар ынтылмаслар дигән өметтә калабыз. Бик зур рәхмәт, Назира ханым, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде чынлап та менә шушы Җәлил көне уңаеннан оештырылачак чаралар турында бәйнә-бәйнә сөйләп киткәнегез өчен. Без инде барлык тамашачыларыбызны әлеге чараларда көтеп калабыз. Чакыруыгыз өчен рәхмәт, әлбәттә тамашачыларны көтеп калабыз. Инде чаралар турында сөйләшүебезне дәвам итсәк, 60-нчы тапкыр Ватаным Татарстан газетасы герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә көрәш турнирын уздыра. Алдагы минутларда студиябыз кунагы журналист Илнар Хыснуллин белән әлеге чара турында сөйләшербез. Бездән аерылмагыз. Моабит төрмәсендә язган һәм киләчәк буынга чын ирләр булырга васыят иткән. Аның изге исеме халык күңелендә уелып калды. Татарстан белән генә шикләнмичә, бөтен дөньяда Муса Җәлил исемен тирән ихтирам белән искә алалар. Үлемсез батырлыгы алдында баш ияләр. Галәмдәге бер кече планета, Антарктидадагы иң биек тауларының берсе, бер шәһәр, урамнар һәм мәктәпләр аның үлмәс исеме белән аталган. 1964 елда республикадагы иң абруйлы социалистик Татарстан газетасы үзе үткәрә торган милли көрәш турнирын Муса Җәлил исеме белән атый. Дөньяга танылган көрәшче исеменең татар көрәше турнирына бирелүе аның дәрәҗәсен, әһәмиятен бермә-бер күтәрә.
Көрәш татар халкының милли горурлыгы һәм байлыгы. Һәр ир баланың хыялы көчле булуга омтылу, көрәшче булу. 1964 елның көзендә Казанның Динамо җәмгыяте спорт залында Муса Җәлил истәлегенә Социалистик Татарстан газетасы үткәргән ярышта 11 командадан 50ләп көрәшче катнашкан. Ел саен катнашучылар саны арткан. 1983 елдан бил алушулар 5 авырлык үлчәвендә түгел, 9 үлчәүгә бүленеп үткәрелгән. 60 елга якын тарихы булган герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесендә батыр калучыларның фотосурәтләре газета битләрендә саклана. Муса Җәлил турнирында бер тапкыр чемпион калу да зур мәртәбә санала. Ә мондый уңышка берничә тапкыр ирешүчеләр исә милли герой дәрәҗәсендә йөрергә хокуклы. Яшьли көрәшеп үскән, татарча көрәш мәйданнарында чыныгу алган малайлар, егетләр, ир-атлар киләчәктә текә үрләрне яулаганда, юлларында киртәләр очратканда авырлыклар алдында сыгылып төшмичә, күңелләрендә көрәш рухын сүндермичә алга атларлар дигән өмет зур. Ни мәгънә бар эссез яшәүдә, түбәнлектә, тарлык, кимлектә, яшәү хузурлыгы хөрлектә, гомер узынлыгы ирлектә. Көрәш ул татар халкының яшәү көчен, батырлыгын, кодрәтен күрсәтә торган спорт төре. Татарлардагы көрәш рухы бер вакытта да югалмаган. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесе иң абруйлы көрәш турниры. Үз үлчәү авырлыкларындагы батыр егетләребез һәм ир-атлар 17 һәм 18 февраль көннәрендә Акбарс көрәш сараенда көрәшәчәк. Бүген студиябыз кунагы Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары, журналист Илнар Хыснуллин әлеге көрәш турнирының үзенчәлекләре турында сөйләр. Илнар, исәнмесез, хәерле көн? Хәерле көн, исәннәрмесез? Чынлап та, менә безнең инде Ватаным Татарстан газетасы куйган Муса Җәлил истәлегенә багышланган әлеге турнирны көрәшчеләребез сабан туйны көткән кебек елда шул кадәр түземсезлек белән көтеп ала. Һәм инде аның хәзер 60 еллык тарихы бар. Юбилей турнирга ничек бара әзерлекләр? Әзерлекләр Аллага шөкер бик матур бара, күркәм бара. Әлеге ярышны, әлеге бәйгене көрәшчеләр түгел, тамашачылар да бик зарыгып көтә. Чөнки көрәшчеләр бердән үзләре Муса Җәлил бәйгесен иң зур татар дөньясындагы көрәшендәге иң зур турнир санаса һәм тамашачылар да шул фикердә. Ике генә төзәтмә кертәсем килә, дөресрәге өстәмә әйтәсем килә. Беренчедән безнең бу ел газетаның юбилей 105 еллык һәм көрәш бәйгесе менә шушы юбилей ел чараларын кысаларында уза. Икенче яктан көрәш турнирының 60-нчысы безнең газетаның юбилее да шушы көрәш турнирының юбилей кысаларында уза булып чыга инде. Юбилей өстенә юбилей булып чыга. Һәм бу әлбәттә җаваплылыгы бик арттыра. Чөнки 60-нчы ел гадәти генә турнир түгел. Бу инде 64-нче елдан бирле уздырыла. Һәм заманда әлеге турнирга Муса Җәлил исеме беренчедән батырлар Муса Җәлил белән горурлансын дип үзләренең батырлар аңласыннар, мәгънәсен аңласыннар дип исем кушылган. Һәм русста шундый сүз бар бит, менә карапкан инде исем кушсаң, ул шулай йөзеп барачак дигән сүз. Һәм шулай йөзеп барган, Аллага шөкер, һәм заманасы да шул бит. Без бүген геройлар эзлибез. Безгә бүген батырлар бик кирәк. Менә шушы мәгънәсе бүген тагын да ныграк арта. Шуңа күрә инде дәрәҗәсе дә, исеме дә арткачтан инде көрәшчеләребез дә тагын да ныклабрак көрәшәләр дигән сүздер бу, әйме? Ялла берсе, тагын бер нәрсә, әлеге турнирның бер үзенчәлеге бар иде. Ул озак еллар дәвамында төрле районнарда, шәһәрләрдә узды. Күп еллар дәвамында Әлмәттә булды, Чаллыда булды, аннан Зәйләрне, Актанышларны, Биектауларны, Мизәләрне әйләнеп кайтып, узган ел Казанга кайтты. Бу ел һәм менә юбилей турнирда булгач инде без аны янә Казанда уздырырга булдык. Без дигәндә әлбәттә бу бер газета редакциясенең генә колыннан килә торган эш түгел. Чөнки бик зур финанслар, бик зур тырышлык һәм бик зур оештыру таләп итә. Шуңа күрә без бу очракта Татарстанның көрәш федерациясе аның президиум рәисе Марат Гатыйфулла Әхмәтовка, республиканың спорт министрлыгына, аерым алганда беренче министрның беренче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов бик зур рәхмәт безне әйтәбез. Чөнки бергәләп
көрәшкәндә генә, бергә тырышканда гына шушындый матур турнир килеп чыга. Әйе, сез бүген безгә бушку белән килмәгәнсез, менә монда газеталар. Безнең журналистлар буш кылышу гәҗит. Күчтәнешкә гәҗит алып килү һәм бүген менә бу әле Төштегенә Табадан гына төшкән әле кайнары да кимемәгән моның менә шундый газета бу безнең нәкъ махсус Муса Җәлил истәлегенә багышланган көрәш турнирына башлана. Без көрәшле халык, без көрәшче халык дип исемләгәнсез сез аны. Нәрсәләр укып белеп булачак әлеге газета битләреннән? 60-нчы юбилей турниры булгач, без монда әлеге турнирның бөтен тарихын барларга тырыштык, батырлардан барларга тырыштык, кайчан нәрсә булган, чөнки көрәш бер урында гына тормый, үзгәрешләр була. Әйтик, беренче 64-нчы елда безнең батырлар көрәшкән нибары 4 авырлык үлчәвендә. Ул вакытны 4 батыр ачыкланган. Аннары 5 булган, соңыннан 9 булган, 10 булган, аннары 9 булган, 10 булган. Быел менә быелгы ярышның иң зур үзенчәлеге дисәк, инде көрәш келәмдәге иң зур үзенчәлеге быел 11 үлчәү авырлыгы. Беләсез инде, татарча көрәштә 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 100, 130 һәм авыр үлчәүләр бар. 10 үлчәү. Менә быел 115 килога кадәрге авыр үлчәүдә өстәлде монда. Димәк, тарихта беренче тапкыр гомумән татар көрәше дөньясында бер ярышта 11 батыр ачыкланачак. Бу үзенчәлеге. Һәм батырларны барладык, бөтенсенең исемнәрен, барысында исемнәрен шушы газетта урын бирдек аларга. Чөнки бу турнир тарихы гына түгел. Бу иң дәрәҗәле турнир дибез икән. Муса Җәлил турниры тарихы ул татарның көрәш тарихы. Һәм татарның көрәш тарихы гына түгел, бу татарның да тарихы. Чөнки без көрәшне татарның ул бер йөзек кашының берсе дип әйтәбез икән. Бу чынлап та шулай, бу буш сүзләр түгел. Нәрсә генә дисәк тә, без көрәш тарихына игътибар иткәндә шуны күрәбез. Татар хәлсез икән, аның көрәше көчле була алмый. Татар хәлле булганда гына аның көрәше. Ул көрәш бит ул мускуллар яки бәдән ныклыгы гына түгел. Ул батырлык. Ул егетләр келәмгә чыккач, келәмәсен нәрсә эшли? Аларның сүзенә игътибар итәләрме? Аларның абруе бармы? Менә аларның барысына да игътибар итәбез һәм менә тарихны барганда егетләр, менә яшь егетләргә биреп шул фикерне җиткерәсебез килде. Чөнки 200-дән артык җиңүче бар көрәш тарихында. Әлбәттә бар рекордчылар, Айрат Гылаев мәсәлән, Шалдан 12 тапкыр тоткан. Балтачтан Айрат Хайретдинов 10 тапкыр тоткан. 9 тапкыр тоткан Раил Нургалиев бар, Илнар Әхмәтҗанов бар һәм мәрхүм Ильяс Ганиев бар. 7, 6, 5 тапкыр тоткан егетләребез бик күп. Әмма карыйсың, тормыш үзенең корректурларын кертә. Бар келәмдә жыгырып торган егетләр тормыш юлына баскач, шулай итеп матур дәвам итәләр. Безнең батырлар арасында бик танылган кешеләр бар, фәндә, авыл хуҗалыгында, җитәкчелектә, төрле башка юнәлештә эшләр. Әгъзам Саматулла Габайдуллин, муниципаль ассоциация совета, муниципаль советларның ассоциация рәисе, безнең 2 тапкыр җиңүче. Хәлил Шәйхетдинов, спорт министрының беренче урынбасары, 1 тапкыр җиңүче. Танылган эшмәкәр фермер Фазыл Әхмәтҗанов, 4 тапкыр җиңүче. Рәшит Самигуллин бар, 4 тапкыр җиңүче. Саны китсәң бик күп алар. Әмма бар шундыйлар келәмнән китә, алар югалып кала. Менә келәмдә безнең без җиңүчеләргә түгел, тормышта да батырлар тәрбиялик. Алар милләтебезнең йөзек кашы булсын. Артыннан башка яшьләрне ияртеп барсын. Инде теләктә без Аллага шөкер бу фикерне безнең көрәш федерация җитәкчелеге дә хуплый, спорт министрлыгы да аңлый. Менә шундый ниятәр белән турнир әзерләп ятышыбыз. Бик матур сүзләр, бик матур фикерләр әйтергә кирәк инде. Һәм инде әйтергә кирәк, менә без инде кабатлап әйтик, 17 һәм 18 февраль көннәрендә Акбарс көрәш сараенда әлеге матур зур чара узачак. Һәм менә сез бит инде әйтеп киттегез исемнәрне. Әлеге кешеләр дә биредә булачак, чөнки сез әле белүемчә ветераннарны да котлаячаксыз һәм аларның исемнәре дә шулай ук телгә алыначак. Әлбәттә, без көрәш тарихына кирип калган, бу турнирыбыз тарихына кирип калган шәхесләрне аерым сәхнәгә күтәреп бүләклисебез килә. Аларны яшьләр күрсен, тамашачы күрсен, чөнки тарих өзеклекне аңламый. Әгәр дә без өзеклек барлыкка килә икән, җәмгыятьтә дә нәрсә дөрес түгел дигән сүз. Әйе, һәм инде фикеребезне бераз йомгаклап әйтәсе килә. Менә бу газета Ватан Татарстанның бу саны дип әйтергә кирәк. Һәрбер өйдә булырга тиештер миңа калса. Һичшиксез. Әгәр дә көрәшне яраткан кеше дә булырга тиеш, чөнки бу белешмәлек дәрәҗәсендә. Көрәшне яратмаган да булырга тиеш, чөнки бу өстәл китабы булырга тиеш. Әйе, көрәшне яратмаган кеше дә моны алып, көрәшне ярата башларга тиеш. Әйе, бик дөрес. Бик зур рәхмәт Инар, бүгенге тәгъзимне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без инде бүгенгә шулай итеп сау булашабыз. Мин Азия Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең һәр барчагызга матур көн һәм күтәренке кәеф теләп калабыз. Исән-имин булыгыз.